монда күрәсездер бушлык. Как раз менә бәхетле каршында. Һәм бу бик минем өчен мөһим урын. Элек менә бу урында Тукай 63 дигән йорт торган иде. Һәм бу Әл-Ислах гәҗитенең редакциясе иде. Ягъни бу менә бөтенләй яшь Тукай яшь чакларында килгән инде Казанга, кайдыр яшәргә кирәк, кайдыр эшләргә. Менә ул шулай дуслардан сорый инде, нинди бар гәҗитләр дип. Менә бар Әл-Ислах исемле гәҗит, ягъни реформа исемле гәҗит, һәм монда эшли башлый. Шунысы кызык инде, бу гәҗитнең шулкадәр акчасы аз иде. Монда хәтта теге акча түләмиләр иде. Чыкты монда бердән-бер акчага торган шул Вафа Бахтияров исемле кеше иде. Һәм менә алар чыкты менә бик тырышып эшләгәннәр. Бу гәҗитнең моны һичшиксез ябарга кирәк дип инде бик прогрессив булган ул вакытта бу гәҗит. Һәм менә бу урынны мин белүемчә 90-нчы елларда Тукай музей филиалы булдырырга уйлаганнар иде, ләкин ул килеп чыкмады. Һәм йортны сүттеләр. Хәзер менә һәр көнне мин бу шлагбаум аркылы йөрим, әмма менә моннан чиктер минем өчен бу бераз изге урын кебек. Хәзер башка урынга барабыз, менә карагысында улыбызда еракта ак йорт, 2 катлы йорт. Бу инде Зәйни Солтан урамы. Зәйни Солтан урамы кем исемле икән? Зәйни Солтанов ул актер, сәер труппасының әгъзасы. Башта Сабит Гадауллин, Сабит Губайдуллин сәүдәгәр йорты булмайды. Сабит абый Оршадан. Үзе мәшһүр данлыклы кешеләр белән Оршадан килгән. Һәм акчаны мануфактурада эшләгән инде. Акча җыйган, аның эшен улы Салих дәвам иткән. Менә бу йорт. Дәгез якынрак килик. Бик матур йорт. Һәм менә ничек әйткәндә мин кичә өйрәнгән идем. Губайдуллин гаиләсе бик шундый кызык, андый конфликтланды тарих. Әгәр дә сезне Фатих Амирханның Яшьләр исемле пьеса укыган булсагыз, менә ул шулай ук менә Губайдуллиннарның тарихы турында сөйли. Салих Губайдуллин бар иде, 2 улы, һәм өлкәне Газиз исемле, Газиз Губайдуллин. Газиз Губайдуллин шундый булган кеше, ул бик теге милләт өчен кайгырган, без кебек кешеләр инде. Ул уйлаган иде, менә мин милләткә файда тиргә тиеш. Әйтисе уйлаган инде, нигә минем улым башка майлар кебек сәүдәгә бармый, нигә ул мисән эшләми, приказчик булып. Газиз ул башта юрфакка кергән иде, университетка, һәм әйтисе бик шатланган инде, менә ниһаять эшен тапты дип инде, юрист булачак дип. Әмма аннары ул нигәдер тарих белән философия укый башлады. Аңлыйсызdır инде сәүдә эшендә бик кирәксез әйбер. Һәм конфликт чыга инде, аңламый иде. Һәм менә шул турыда Фатих Амирхан язды яшьләр драмасын. Нигә Фатих Амирхан Гомән Вабир турында язды? Аңлыйсызdır инде, менә анда Габдул Шакур йорты, Тукай 63 кая ял йорт, Әл-Ислах редакциясе урнашкан иде. Монда Губайдуллин йорты, һәм бу Губайдуллиннар акча биргәннәр иде. Берникадәр менә бу Әл-Ислах өчен. Сезгә аңлаешлыдыр инде, мәсәлән, сезнең әйтигез шундый бик зур бер сәүдәгәр булса, улыгыз нидер бер гимназистларга акча бирә икән, нидер бер гәҗиткә, ләкин аларга тырышты инде. Аннары улы хәтта өйләнде, ничектер менә тынычланды аның күңеле. Газиз гомумән шундый бик билгеле кеше иде бу вазгыятьтә, бу мөхиттә. Аннары ул тарихчы булды, бик билгеле тарихчы. 37 елны Газиз абыйны атып үтерделәр. Ул репрессия корбаны, һәм менә бу йорт аның шундый тумыш йорты инде, ул туган. Гомумән туристлар килгәндә Бауманга националь күләмдә Госбанк йортын, һәм анда без билгеле инде уңдагы крылосы аның юк, һәм бар шундый бик сәер легенда, ягъни анда бордель булырга тиеш иде, ләкин
төземәделәр дип инде менә шул әлбәттә инде ул теге дөрес түгел һәм бу якта тора иде башка Гобәйдуллинның йорты, ягъни Гобәйдуллин бик зур сәүдәгәр иде һәм ул күп йортлар алып шулай теге недвижимость белән шөгыльләнә иде. Димәк, Бауманда булсагыз, менә уңга карагыз, шулай анда Гобәйдуллин йорты. Тагын бер Гобәйдуллин йорты бар. Ул сез элекке детский мирның дансын узасыз. Островский урамы буенча сулдан. Анда тора шундый модерн стилендәге бер йорт, ул Меркул Гобәйдуллин йорты. Шулай ук тарихи һәйкәл, бик шундый теге эклектикадан аерыла торган, классицизм стиленнән аерыла торган шундый модерн стилендәге йорт. Бик кызык дөрес әйткәндә, һәм шулай ук менә Гобәйдуллиннарга ның милеге. Менә бу яшел йорт, минем белүемчә, хәзер мин сораган идем. Бу елны ул керергә тиеш иде Том Сойер фестиваль программасында. Зәйни Солтан 10 йорты. Эченә керткән идек, анда дөрес әйткәндә эшләр харап. Mesela hastagı подвалда анда абуйлар ничектер менә ябыштырып бетермәгән я инде ябышып беткән инде анда нидер кешеләр сәер ишүче кешеләр яши. Ой, миңа малай карый, сәлам малай. Ну, димәк, теге төрле хәлдәге кешеләр яши инде. Анда аңлаганча, бу йортның хуҗалары арасында зур бизнесменнар да бар, әмма алар ничектер менә, ну, торып торалар инде, көтәләр бәлки бу урыннарны, белмим, анда алар сатырлармы, белмим, яки аларга бу теге нинди теге менә туган йортым, нигез йортым дип кадерле икән. Һәм менә без бу йортны буярга уйлаган идек, ләкин үзегез күрәсез, бик җимерек хәлдә ул. Менә артка ягын карасагыз. Шуңа күрә, белмибез нәрсә булачак. Бу йортның хуҗасы булган шундый сәүдәгәр Музафаров, аңлавымча, ул саткан. Ләкин күренә инде бу булай кичкенәрәк йорт, әйме. Бу бәлки 3нче гильдия сәүдәгәре булгандыр инде. Ләкин менә бу Зәйни Солтанда төрле кеше яшәгән. Тагын нәрсә әйтәсе килә бу Зәйни Солтан урамы турында, менә бераз барыйк бу якка. Менә бу йорт, андагы икенче каты яшел. Монда булган пряник фабрикасы. Монда пряниклар пешергәннәр. Һәм мәсәлән, мин монда кичен кайтканда, хәзер дә инде бик тәмле исләр тарала, ягъни монда менә теге милли код, тарихи код сакланган, хәзер дә анда пешерәләр төрле икмәкләр инде. Һәм менә бу ничектер сакланды бу әйбер. Башка йортларга карасак, мәсәлән, бу йорт инде бөтенләй яңа, әйме. Кайымна сөрин турында сөйлисе юк, чөнки мин мәсәлән инде торам 100 метрда. Менә минем 100 метрым. Мин монда чыга алам әле. Үзегез күрәсез. Менә Зәйни Солтандагы бушлык. Монда да йорт торган иде. Менә бу йорт яңа инде хәзер. Элек монда юридик консультациялар узган инде. Хәзер әйтүенчә, кемдер әйтә инде, монда хостел булачак. Әмма хәзер нинди инде хәзер безнең хостеллар булсын. Бу тормышта хәзер без чыгабыз Тукай урамына. Мин анда берничә сүз Тукай урамы турында сөйлим. Әйтергә кирәк, мин иртә белән беренче тапкыр Orwell машинасын ишеткән идем, ягъни теге кешеләр урамга чыкмагыз, урамда куркыныч дигән машина беренче тапкыр менә безнең урам аркылы узды. Гомумән менә стати сүз уңайыннан менә бу Татарстан урында урнашкан 9 катлы йортлар, әйме, алар бит 70нче елларда төзелгән иде. Бу инде яңа татар бистәсенең тарихы. Мәсәлән, менә бу йортта анда берничә мемориаль тахта тора. Монда Рөстәм Яхин яшәгән. Рөстәм Яхин ул композитор. Әйме, без белгән күп татар җырлары авторы. Тагын Шавкат Биктимеров инде ул Әлмәндәр карт ролендә дан казанган актер. Һәм Хайдар Бигичев үсерле күзләр һәм башка теге татар канына сеңгән җырлар башкаручысы. Алар монда яшәгән инде. Монда гомумән Татарстан урамында шундый бик күп билгеле кешеләр яңа катырланган. Ләкин мәсәлән, теге якка карасак, анда еракта инде хәзер күренми, анда бар шундый бер кичкенә 5 катлы хрущевка, анда сарасатык яшәгән. Миңа бераз аңлаешсыз ничек инде, мәсәлән, Хайдар Бигичев монда, Сарасадыков нигәдер хрущевкада. Ну, аны бәлки башка кешеләр әйтерләр. Гомумән монда бөтен йортлар яңа. 90-80 елларда
агач йортлар гына, 2 катлы йортлар. Ягъни менә 2 катлыгы сакланган аларның. Менә бу элеккеге 24 сәгатьлек бар. Хәзер ябык ул. Һәм менә бу төрле офислар булган урын. Шулай ук анда 2 катлы йортлар торган инде. Менә монда кешенең истәлегенә карасак, монда керосин сатканнар һәм күп эшен өчен менә бу урын шундый. Менә без монда керосин алырга барган идек дип әйтәләр. Хәзер менә күчик безне яраткан бәхетле урынында 20нчы еллар башында татар кино үзенең кинотеатрын булдырган. Татар кино гомумән шундый өстән билгеләнгән компания булса да, башкаларның акчалары булмаган һәм алар хәтта менә частный кинотеатрның хуҗаларына акча алганнар иде, ягъни пайлар алганнар иде алардан. Әмма аны берничә ел узгач инде ул шундый бөтенләй государственный оешма булган. Һәм менә татар кино менә монда Шатка кинотеатрын ясаган иде. Шатка кинотеатрында фильмнар татарча субтитрлар белән барган иде. Нигәдер шундый бер хәзер юк. Ләкин әгәр дә мәсәлән титрлар булдыру мөмкинлеге булмаса, анда махсус глашатый переводчик эшләгән. Ягъни менә бу бөтен татар милли театры булган, кинотеатры булган. Ул шундый теге агач хибар инде. Мен аннары фотосын күрсәтермен, шундый бер мискин хәлдәге әйбер. Һәм аннары 60нчы елларда монда шундый стандартный стекляшка ясаганнар Тукай кинотеатрын. Бәлки кемелкәнәрәк аны беләдер инде. Шулай ук монда төрле фильмнар күрсәткәннәр иде. Һәм кеше белә инде, менә элек без Шаткага йөргән идек, хәзер Тукай кинотеатрына. Аннары инде соңрак күрсәткәннәр иде, монда хәл бәхетле. Üskü katlarda mesela küp itip büyüyüşler şimdi. Affediniz. Devam ediyoruz. Biz çıkıyoruz Yunusov meydanına. Bu Tokay uğrama. Екатеринская урама. Siz оңайынан Зейни Султан аталайды поперечно Захаревская урама. Захаревская ул элекеге Каюм Насыри урама исеме. Һәм башлыйк уңнан башлык чыгыйк. Без әле 100 метр җиткә китмәдек әле. 100 метр менә ул бәхетле янда башлана. Юнусов мәйданы элеккеге традициялар буенча шундый бакчаларга бүленгән иде. Әнә бар безнең шундый инде урыны җәннәттә булсын Нурания апа Биктимирова исемле апа иде. Бу урынның аборигены, аның сөйләвенчә монда 4 бакча иде. Менә без хәзер торабыз шул Шатка бакчасында, монда биюләр уза иде. Минем каршыда анда менә Мәхәббәт бакчасы. Анда менә теге якта механизмын утта инде, ләкин теге бакчада мәсәлән Мәрҗани мәчетеннән чыга торган ирләр җыела иде, анда сөйләшәләр иде. Менә Шамил йорты янындагы ул урын сугыш бакчасы. Анда шундый өлкән апалар җыела иде һәм сөйләшә иде. Нигә бер җүнле ил ортларда калмады, бер кемгә дә кияүгә чыгып булмый. Ләкин бу минем генә версия. Менә 100 метр җитәбез инде без. 100 метр җиттек, без күрәбез кая Сары Садык урамында. Ана еракта күренәме, күренмиме? Күренә, Аллага шөкер күренә. Бу элеккеге Мещанская урамы, инде бик иң хәйрче урамдыр татар бистәсендә. Бу Зәңгәр мәчет безгә билгеледер инде. Шул кадәр монда теге хәйрче кешеләр эшләгәндә, хәтта менә аларның үз шундый зур бай сәүдәгәре булмаган, акча бирерлек башта һәм мәчет кирәк булган, шуңа күрә алар хәзерге традиция буенча теге офлайн краудфандинг кулланып инде акча җыйганнар Зәңгәр мәчеткә. Вот шулай. Анда артта күренәбез без хрущевкаларны. Мин хәтта менә мин бар бер җыр Хади Такташ урамында дигән җыр. Мин синең белән Хади Такташ урамында. Анда башындый сүзләр кем гомер буе яшәде, тыңлап азанчы тавышын тәмәке тартканда подъезд төбендә. Менә бу йортта яшәгән кеше турында инде. Анда шундый бик матур күренеш. Подъезддан анда мәчет күренә, иске йортлар инде. Шундый теге 80-90 елларда күренеш кебек. Менә монда бушлык күп еллар инде буе. Монда хәзер бер
1-2 ай элек төзү башлаганнар иде, ләкин ничек күренми бу әйбер. Менә бу матур йорт ул Вафа Бахтияров йорты. Бахтияров шулай ук сәүдәгәр, үзе акча мануфактурада ясаган, галантерейкада ясаган иде. Һәм ничек тә менә кызык хәтердә монда шундый теге ательлар эшли. Элек монда хәтта Площадь Свободы редакциясе урнашкан иде, бер тапкыр кергән монда. Ягъни ничек тә монда да милли код үзгәрмәгән. Без елны узсак, без күрәбез инде Шамил йортын. Шамил йорты белән бәйле урыннар гомумында бик күп. Шамил йорты элек булган Апаковның доходный усадьбасы. Апаков сәүдәгәренең доходный усадьбасы. Анда булган 3 фатир, һәрбер фатирга хәтта булган 2 күрү урыны инде, хатыннар өчен дә, ир-атлар өчен. Ягъни бик шундый бай булган доходный фатир. Апаков үзе каршыда яшәгән. Һәм ничектер Апаковларның инде иң билгеле урыннары бар. Гомумән, ул үзе яшәгән Московский белән Татарстан урман тыкрыгында, ягъни менә ул билгеле безгә Болгар номерлары аның йорты булган. Аннары аны саткан иде башка кешегә, ул анда ачкан инде шул кунакханә. Аннары аның инде кызы Биби Марьям Бану саткан инде сәүдәгәр Хөсәйновка, Асагат Хөсәйнов, аннары саткан инде Казаковка. Шуны әйтергә кирәк, Казаков ул Муланур Вахитовның да бабасы. Әйме шундый сәер безнең тарихыбыз. Менә һәм Апаковның менә шул кызы Биби Марьям Бану, ул кияүгә чыкка, Кавказдан килгән бер егеткә инде. Ул аннан бик каты өлкәнрәк иде. Ләкин анда чынлап мәхәббәт иде. Чөнки алар шундый икесе дә бик прогрессивный золотая молодежь булганнар инде. Алтын яшүсмерләр бик яратканнар иде. Русча яшәргә, кучер белән повозкада йөрергә. Биби Марьям Бану үзе гимназиядә укыган. Әйме теге модаларга иялеп йөргән, хәтта әйтәләр инде ул менә анда бөтен шул Тукай Насыри урамында яшәгән кызлар аңа иялеп йөргәннәр иде. Менә Биби Марьям алды, нинди сөйләшә, нинди китаплар укый һәм фаян. Шундый ул теге алар өчен икона стиле булган. Мөселман кызы булса да. Аннары менә Апаков инде үлгәч, Биби Марьям Бану менә бу йортны төзи башлады. Һәм бу йортның архитекторлары Амлонг һәм Генрих Руш. Генрих Руш үзенең өчен билгеле архитектор инде. Ул Кремлевский урамындагы Александр пассажны төзегәндә эшләр алып барды. Аннары ул Черноярский пассаж авторы, Кейкин йорты авторы. Ну, сез күрәсез инде менә теге Биби Марьям Бану иң билгеле архитекторны алды инде. Һәм монда күренә шундый эклектика стиленең бөтен чалымнары, ягъни монда төрле чалдан цитаталар, әйме монда берничә кадәр теге ул шундый кирмәнгә дә охшаган. Һәм әйтәләр менә шул теге элекке Апаков йорты кайдыр монда эчендә кушырылган кебек. Шуны әйтергә кирәк. Биби Марьям Бану шулай итеп теге бик матур итеп яшәгән. Аннары ире 1906 елда Кисловодска барганда үлеп китте кинәт. Һәм бу йортны сатты бер конфит королена, инде конфит сатучы бер сәүдәгәргә. Һәм үзем Петербургка китте. Һәм анда теге үлеменә кадәр Суворовский проспектта яшәгән инде. Кызлары да шуңа күчкән инде, кызлары анда кияүгә чыккан иде. Һәм алар шундый теге анда булган мөселман җәмгыятенең билгеле бер өлеше булган инде. Әйдәгез, бераз читкәрәк барыйк. Урамда бүген салкын, 4 градус, колым ката. Ләкин сезнең өчен 6 кеше өчен. Менә монда паркларда ленталар куелган, монда нимә киргә дә ярамый икән. Гафу итегез. Менә монда еракта күренә инде бераз. Йорт, бу йортның тарихы шулай безнең өчен бик мөһим. Ул татар укытучылар мәктәбе. Ягъни бу мәктәптә 16 яшьтә балалар укыйды һәм алар аннары татар авылларында рус телен укытучы кешеләр булырга тиеш иде. Аларга ислам нигезләре, математика, геометрия, география, черчение, гимнастика дигән дәресләр бирелгән инде. Һәм алар арасында инде Садри Максуди мәсәлән, билгеле сәясәтче,
актер Ашказарский, аннары Гафур Калахматов, әйме. Һәм шундый, ну, гомумән теге безнең өчен бик передовой кешеләр менә бу әйбердә укыган. Аларның укучылары кем булган? Алар укучылар булган, мәсәлән, Кайм Насыри. Ул лайышлы бик еракта яшәмәгән, менә анда Парижский коммуна урамында, ягъни элеккеге Пишән базар урамында, һәм менә монда аларга дин дәресләрен Шиһабеддин Мәрҗани биргән. Хәдис үзәгеннән Сабит Салих Губайдуллинның да укучысы булган Шиһабеддин Мәрҗани, шуңадыр инде ул менә улының теге акча бирүенә бик теге әйбәт кенә караган инде. Әмма шунысы кызык, сүз уңаеннан Кады Газиз Губайдуллин үзе Халидия мәдрәсәсендә укыган. Сез беләсез инде, Халидия мәдрәсәсе ул күбрәк хадимчеләр урыны булгандыр. Ләкин ничектер менә шундый да урыннарда безгә шундый зур кешеләрне бирә торган урын икән ул. Менә бу Зәңгәр йорт, элеккеге яшел йорт. Ул Беркутов йорты дип атала. Беркутов йорты. Әйе, Ильяс, мин микрофонны аша сөйлим. Әйе. Ишетәмсең? Беркутов йорты. Элек ул яшел иде, хәзер без аны узган елны ялгышмасам, менә бу Зәңгәр төшкә буядык. Бу Томсор фестның шундый казанышы. Ул мен татар яшьләре форумының казанышы инде, чөнки без шулай итеп беренче татар йортын монда яңарттык. Бу Беркутов йорты, димәк, нигә атала Беркутов дип? Чөнки монда элек табиб яшәгән, рус милләтеннән инде Беркутов шулай кешеләрне дәвалаган. Әмма ничектер менә хәзерге вакытта кайвакытта сорыйлар, бәлки бу ничек инде менә гади генә табиб өчен шундый зур гына йорт биргәннәр иде. Бәлки ул аны ничектер теге арендага алган дип инде. Шунысы кызык инде, хәзерге вакытта менә бу йортта татар кешесе яши, ул бөтен йортны алган. Тулысынча без бу йортны буяганда инде ул үзенең ишегалдын ачан качкан иде, без анда концертлар уздырган инде, лекциялар, бәйрәмнәр. Менә бу өстәге фронтон. Бәлки сез истә калса, сезнең элек бу фронтон булмаган. Ләкин ул фронтон элекке фотоларда булган. Ну, гафу, җил бар бит инде, нәрсә эшлим мин? Җил бар, әйе. Кем Аллаһ Тәгалә белән яхшы контактта әйтсен, җил бетсен. Фронтонда менә бу берне эшләр өчен без акча эзләдек, 1 миллион акча. Аны таптык, аны махсус конторда ясаганнар иде бу җиһазларын. Кыш буе һәм аннар беркеткәннәр иде. Менә шулай. Һәм ничектер менә без хәзерге вакытта менә бу йорт элекке вакыттагы кыяфәтенә кайтты. Һәм тагын соңгы безнең объект. Соңгы объект бу Апанаев йорты. Апанаевлар гомумән алар шундый татар бистәнең хуҗаларыдыр, чөнки сез күрәсез, менә бу таш йорт, әйме. Гадәттә безнең нинди йортлар күрәбез без? Кайм Насыри урамында, анда аскы беренче каты аның таш йорты, икенче каты аның агачтан салган, әйме. Чөнки шулай бераз бәясен киметеп була инде. Менә бу тулысынча таш йорт. Башта ул Юнусовлар сәүдәгәрләре тарафыннан төзелгән иде. Юнусовлар шулай якында бик билгеле. Юка гына безнең Мәрҗани мәчете, шулай ук Апанаев мәчетләре Юнусов тарафыннан аларга акча күп бирделәр инде, әйме. Һәм аннары соңрак Юнусовның бер нәселенең бер сәүдәгәре, Апанаев нәселенең бер сәүдәгәрен бу йортны алды. Шундый күренә инде менә Мәккә карый торган эркере бар аның. Һәм шундый бик романтичный розовый төстә. Хәзер томда поликлиника, монда поликлиника урнашкан, травматология. Монда хәзер эшләр бик каты барадыр инде. Өметләнәм, тиздән бөтенләй безнең поликлиникалар бу төгес эштән бетерделәр. Без 100 метрлык гына экскурсия үткәрмәбез. Шуның белән тамамдыр. Әйе, бу видео мин өметләнәм интернетта саклана. Карагыз, ләкин сораулар булса яки искәрмәләр булса төзәтегез. Әйме. Мин беләм, мәсәлән, бу елны менә Юнусов мәйданын төзекләндерергә уйлыйлар. Ул бераз юньлерәк хәлгә кайтыр дип инде, әйме, монда теге
тынычланып утырырга да мөмкин булыр. Бәлки инде чаралар да үткәрергә. Шуңа күрә иншалла без монда күрешербез. Шуның белән мин тәмамлыйм. Рәхмәт сезгә. Киләчәк очрашырга кадәр. Кем моны русча сөйләргә тыңлыйсы килә, ул бөтенләй башкача булыр инде. Чөнки мин бер русча башкача фикерлим. Татар телендә уйлаганда сез беләсеңдер, бөтенләй башка фикерләр башка керә. Шуңа күрә шулай. Кем бераз donation ясыйсы килә, сылтамада басасыз да бирәсез. Кем нидер башка экскурсия тели, яисә сөйләшергә тели, мөрәҗәгать итегез. Шуның белән тәмам. Сау булыгыз.